Хатымны күрсәтсәм, мында крестленеп тора. Мин аны онытканым салына. Һәр көн күпме сообщение килеп бара. Instagram'da bir türlü, tормышта икенче төрле булган кешеләр күп. Ona selam berasindan, как будто bilgan şekilde gidesin indi. Intervyuni matur qilib Güzelrek. Selam dostlar, biz bugün tanılgan kreation blogerlari Vasiliy Ivanov ham Aliya Selesnaya bilan uchrashuvda. Ham bugün biz ularga qiziqli so'rov berib, ular bilan biroz сөйләшеп алыйк. Әйдәгез башлыйк. Сезнең популярлыгыгызның сәбәбе нәрсәдә дип уйлыйсыз? Давай жги. Peki, vadi bulup da bir oylayayım. Oylayayım şulay vadi bulup da. Vadi ettirip düşürüm. Telefonga düşürüm, sırası koyam, montajlab yatqanim yo'q. Anday so'zlar berganlar. Siz үзегезнең блогыгызны яңа темалар белән байытып алып барырга телисезме, яисә әлеге блогыгызны саклап каласызмы? Вакытым булган сайын видео кертәм инде, аерым теге интернетта, но блог шулай таләп иткән шикелле иттереп үземне хис итәм инде, чтоб ниндидер видео куярга кирәк. Көн сайын булмаса дагы 2 көнгә бер манда шулай Отнага обязательно bir video bulmasa da kişiler уже yaza başlayan bir insta buldum hala sana deyip aytırıp. Koyarsam gün sayın koyayım da video çürüye taşıyam. Рахмат. Üçüncü сорау ул ikingizге дә. Kreation булу сезнең блогер булуга нинди тәрбия ясады? Kreation булу, надеюсь, сами жауап беремин. Kreation булу бүтүнлөй бүленмейді ол татар блогерімі, kreation блогерімі. Біріншіден ол қызық болудан тұра блогның нинди идеялар белән байытылуына шуңа күрә дә монда ниндидер айырмалык юк. Монда бары тик шул кызыклы булу керек блогның. Популяр булуның, популяр, мен үземне бик популяр дип санамыйм, яны һәр вакыт әйтәм. Гел очрашуларда мин ничек бар шулай куям. Чын, ихлас һәм кеше шуны ярата. Икенче сорау, сезнең бөтен kreation җыелган бина бармы һәм ничек атала? Безнең Казанда Михаила Худякова урамында kreation үзәге бар. Ул былтыр ачылды. Һәм анда безнең аның җитәкчесе Людмила Белоусова, ул Туганайлар газетасының элеккеге баш мөхәррире, без мин эшли торган газетаның һәм ул шунда директор булып тора. Безнең анда төрле kreation айлыклары, мәсәлән, Зей, Мамадыш, Кукмара айлыклары булды. Шуннан килгән, шунда безнең киләләр җыелалар, ансамбльләр, җырчылар һәм төрле чаралар үтә. Күңелле уза. Bir kreationнәрне берләштерүче бер үзәк булып тора инде ул. Туганайлар газетасында ничек эшли башладыгыз? Туганайлар газетасында мин элек Салават күпер журналында эшләдем, балалар журналында. Һәм мин декретница урынында идем. Һәм ул декретница эшкә чыкты да инде. Мине Шамил Мөхәммәтович, давай сине Туганайларга дип мине шунда алып керде. Чыннан да Салават күпер белән Туганайлар, алар ике капма-каршы редакцияләр. Берсе аның kreationнәрне үстерү буенча, аларны яктырту буенча эшли, икенчесе балалар тематикасы, вообще бүтән әйбер, бүтән як. Һәм чыннан да миңа Туганайларда эшләү күпкә ошады, күбрәк ошады. Беренчедән мин анда блогер буларак үстем. Шул вакытта мин алдан андый нәрсәләр бүтәнләй шөгыльләнәм, TikTok-ның нәрсә икәнен дә белмәдем, Instagram-да утырмый идем алай ук. Менә Туганайларга күчкәч, Туганайларны үстердек, Туганайларның аккаунтын, анда 10 мең kreation язылган. TikTok-ында 27 мең. Шул безнең әзрәк аксый YouTube. Безнең YouTube-ка менә язылучылар саны әз, аны битеп булмый әле YouTube-да, ләкин шулайда бу миңа плюс китерде. Шәхес буларак. Шуңа күрә мин бу адымны Шамил Мөхәммәтовичны тыңлап, шушы Туганайларга килүне дөрес адым дип саныйм. Һәм шуңа күрә дә эшлим һаманда, әлегә дип әйтик инде. Бәлки планнар үзгәрер киләчәктә.
Алдыңғы сұрау, сіздің икигіздің блоглары ол бик яқты, башқаларға ұқсамаған. Мәселен, сіз анда икигізде мен тұрдым, кибетке кеттім, деген эшләдем, моны эшләдем түгел, икигізде үзенчәлекле, шул Василийның анда кырдан репортажлар дирге, ул анда Алисин тиктоклары менә ничек шундый үзенчәлекне саклап каласыз менә бүгенгә кадәр, чөнки инде икигездә беренче көн блог алып бармыйсыз, менә ничек шулай якты булып калырга аласыз, үзенчәлекле булып калырга тырышасыз? Бул турда аптырagaным да юк. Как обычный иш орыннарын күрсәтергә тырышам инде, үйне бик күрсәтергә тырышмыйм. Ансы шул эштә күбрәк. Хатынны Эшкә күрсәтәсең. барыш, өйдәгеләрне бик мин кертергә тырышмыйм. Ана кичә тоже ниләр төшереп киттеләр, видеоларга өйгә кереп дигән шикелле инде Габзарда нәрсә эшләгәннәрне менә куллары авыр икән дип калдым әле. Нетте шунда су агызыра куйганым ансол тулган, кич кайтсак биш баскан бөтен җирне. Даже теге шуның өчен дә өйләрне бик күрсәтергә тырышмыйм да инде. Өстәдән аксамасын дип ни дә иде. Мин сторислар төшергәндә менә тордым, массаж ясыйм, тешне чистартам, ашыйм дип андый әйберләрне яратмыйм. Шуңа күрә андый әйберләрне төшермәскә тырышам. Ничек күңел буша, шулай эшлим. Беренчедән бу туйдыра. Мин менә үзем дә мәсәлән язылган блогерларның шундый видеолар менә былай гына карыйм. Былай торып кенә тыңлап утырмыйм, чөнки ул беренчедән вакыт. Бәлки кемгәдер ошыйдыр инде. Мин шунда бардым, мин моны иттем, шуны эшләдем, тегене иттем дигәндәй. Мин мәсәлән алай эшләмим. Тышкы кыяфәтегезгә, сөйләмегезгә бәйләнеп, искәре комментарийлар язалармы? Һәм хәйтка сезнең реакциягыз нинди? Элегерек менә зерре авырый шул комментарийларны укырган, нерлан шагадым шуны калтырып укып, ни дибелме? Аннары теге үзләренә дә язалар инде дип, ана яңадан менә аны яшам, дөньяда әллән инде теге башсыз кешеләр бар дип әйтимме? Вот шуның өчен хәзер бик аны нәрсәгә ясарга оттырам, ничек тәген теге кирсенчә уңай язып куям хәзер, ничек кенә әшәке сүзләрне ясарга, анарар ул кеше тукты теге әшәкне язмый башлый. Шуның өчен Гел әйбәтеңә язырга тырышам бар хәзер. Тышкы кыяфәткә бәйләнәләр инде, миңа бигрәк тә шәрә дип анда авыл апалары миңа гел комментарийлар калдыра, мин берсендә удалить итмим. Токтагларым бөтенсен карап бетереп булмый, но Инстаграмда бөтенсен укып барам. Бер бәйге булды, конкурс Бәллүр каләм, һәм мин анда киеп килдем, платье рубашка, ак төстә. Силә хәтерли, ой, Рәмзия хәтерлидер инде. Һәм шуннан соң мин моны TikTok, Instagramга куйдым пост итеп, һәм шуннан соң тотындылар инде миңа. Син журналистларны позор итеп йөрисең, тегесе монсы, үзеңне журналистлар арасына кертеп, дип анда менә шул Татмедиа журналисты калдырды әле аны, Руфия. Мин моңа исем китмәде инде, мин үземне беркайчан да журналист дип санамыйм, һәм беркайчан да журналист дип язган юк. Мине бары тик опрос алганда журналист дип язган көннәр, ләкин мин үземне журналист дип беркайчан да язганым юк. Журналист булыр өчен язарга кирәк, ә мин просто блогер, корреспондент, шул яңалыклар язып торучы гына. Хейтерларга карашым уңай. Алар булырга тиеш. Һәм алар күбрәк булган саен синең охват арта. Статистика үсә, һәм мин аны кайчакта киресенчә дә эшлим, күбрәк булсын өчен. Киресенчә күбрәк язсыннар өчен дә эшләргә магу, шулай киенергә, шулай итеп. Нәрсә? Менә бу Мәскәүдә төшерелгән видеода да минем монда крест итеп тора. Мин аны онытканым салырга. Беренчедән мин аны саласы идем, төшергәндә онытканым. Һәм беләсең, мин ди плюс китерде. Бөтен комментарийларда что за татарка с крестом дип язып бетерделәр. Һәм ул чыннан да ул охват. Минем карашым уңай. Рәхмәт бик зур һәм киләсе сорау Василийга. Сез 2019 елга интервьюда Инстаграмга һәр көн 100 сообщений килә, һәм ул сораулар техника белән бәйле дигәнсез. Һәм әлеге көндә, бүгенге көндә сезгә күпме сообщений килә, һәм алар нинди тема белән бәйле? Бар, андый ниләрдә менә шушы тракторны, например, бу чын ничек сүтеп җыярга, ди сораулар да бар әле, Аннары
Neler mesela bana traktör istedilmeli, siz yani kimi şundayımı, şu traktörünü tavıp bir almışsınız, sizin yanında satılmıyor mu, nelerini bilmişsiniz, tege satışlar bilmişsiniz, şu aytır bandı sıralar da var. Var, türlüsü indi. Benim hatırım naşar başkanı söylediğinizin gayet ettiler ama bana bir naşar yağım var, iyi, hatırım yok. Şu bana, akılsızlar böyle, hatırım yok. Her gün күпме сообщений килеп бара. Ansı tege koygan videolarga da belli bular. Koyup şapna şu 5-6 10 сообщение болған мүмкін, 50 сообщение да болған мүмкін. Мына şu direkt келесі сообщениелерді айтасыздар. Неге вот şu сообщениелер кой bir күнде оқып бітіріліп қоймай, қойып қарап теге ошасын айттырып, мата айтып бітіріліп тұрған. Бу сорау икегезгә дә. Кайбер керәшеннәр, мәҗүсиләр дигән фикер бар. Сез моның белән килешәсезме, әллә юкмы? Нәрсә деген? Мәҗүси, язычество. Дин ягыннан. Білмеймін ансы нечек деп айтырға, но мен керәшім болып туған енді, шулай болып өлешекмен деген шекілді, шул динні, өзімнің динні хөрмәт етем. Мына ауылыбызда шеркеу бар, вақыт болғанда деп енді мына бәйрәмнәрдә шунда барырга тырышабыз енді, шул бәйрәм вакытында кіші көп жүр енді мына шеркеуләргә. Мен жауап берем, сұрауға ешіннан да андай фикір бар. Чөнки безнең күп бәйрәмнәр мәҗүсилектән калган, мәҗүси шалымнары бар. Мәсәлән, шул ук Тройсын дип аталганда безнең авылда мәсәлән, капкаларга куела агач ботаклары, яфрак бәйрәме. Шулай щук бәйрәме бар, аны сабан туй буларак уздыралар, ул көнне карга боткасы пешерәләр. Бу инде щук ни өчен шулай атала, бу Алладан яңгыр сорау бәйрәме. Тагын шул ук Пасхада бу мәҗүслектән калмаса да инде шул ук өйдән өйгә кереп йомырка җыю. Рождество бәйрәмендә, Рождествода акча җыю. Һәр өйдән кереп шулай үзенә күрә бер кызыклы традиция инде бу. Келесі сорау. Блогерлык сезнең тормышта бернинди үзгәреш кертеме? Ансы не дип әйтергә кирәк инде, уңай яккарак дип әйтсәң дөресрәк булады. Күп җирдә таныйлар име, кайбер җирдә теге күп әйберләр скидка әйдә дип шулай тырышып, кайбер әйберләрне теге бушка булмаса да теге скидка белән, менә шул сәбәпле телефондан менә подарок. Подарок? Ну, нете, тракторист баштуза, шихолларын гына алыштырып торам. Бер елга примерно 3 шихол керек, аны мен сана менә бер айда булмады. Бу язмады әле. Тонайларга. Айтып менә Татньюс, не интернет телевидение җирләре бүләк иткән телефон. Һәм 2 ел була буга инде, һәм шуның белән йөрим әле. Үзгәреш кертте. Мин күп кенә нәрсәләрне инде моторлык процедураларын дип әйтәм бартырга эшлим. Һәм бу минем өчен бик плюс. Чакыралар күп җиргә, ләкин барсына да барып дип булмый, ул кайберсенә кирәк түгел сиңа, бүтәнсенә дә барып бетерерлек түгел. Һәм кирәк мидән өчен подписчикларга аны рекламировать итәргә инде беренчедән. Шуңа күрә бүтәнсен дә алмыйм. Башка блогерлар белән танышуга китерде. Һәм аларның мин күбесен беләм. Алар белән без связьдә дип әйтим, элемтәдә. Шуңа күрә нинди генә сорау булса да, мин аларга мөрәҗәгать итә алам. Сезнең блогыгызда шундай авыр чаклар булганы бармы? Шәхсән Васильева сорау. Теге әйтәсез бит, вакытында җитмәй дип, анда кайчакта хәйтерләрдә яза. Теге блогны ташлап китергән дә эш белән, анда и белән иде эшләргә дигән теләк юк иде, һәм ни өчен сез блогны ташламыйсыз, менә һаман контент ясыйсыз диергә. Видео куяр өчен обязательно настроение кирәк. Нинди генә ул теге әйбәт видеомы, нирәк теге кешене хурлаурак видеомы, барбыр аның өчен настроение кирәк менә куяр өчен. Төсәп ташлыйм дигән теләк юк. Бар, булгалады. Булгалады, кисәк бөтенләй. Кеше сорый менә. Ник куймыйсың дип кеше сорый. Анда сорыйлар, әйтәм, озак куймыйча торсаң, уже яза башлар, белән сәбәмән сорый, мисаңдыр ич дип.
Минем андай фикерлер булганы юк, но мен айга бер подпискалар чистартам инде. Баш китеп ала да. Әйтәм, бу нәрсәгә кызык түгел, тегесе монсы, бәлки алай кирәк тә түгел, ну, ничектер шулай чистартып утырам. Икенче сорау. Сезне урамда танаган бармы? Әнсе, биши теге күбесен кире танымыйсың инде аны. Күп килеп нәрсәләр, нитәләр, күрешәләр. Танагач нәрсәләр әйтәләр? Таныгач сәлам бирәсеңдән, как будто белгән шикелле китәсең инде. Фоткага төшергә. Әйе, әйтәләр инде фотка төшергә. Берәр история төшергә диләр. Ар белән кочаклашып төшәсең инде шунда. Беләсеңме, белмисеңме? Барбыр теге берсендәген нитеп калдырасы килми, теге юк, тегеләй булай дип киткәнем юк инде, нитеп кирләнеп дигән шикелле. Мен әйтсәләр, мен карап торам инде. Кем икән бу дип. Ярар, Шуңа Инстаграмда бездә язып табылган килеп нәрсәләр, монда Казанда дагы ел шарыштыра, нитәләр килеп күрешәләр, нәрсәләр, берәр кибеткә кисәндә шулай юк инде. Катнаш гаиләләрдә, мәсәлән, керәшен белән татар өйләнешсә, балалар нинди динне ала һәм үзен кем дип йөртәләр, керәшенме яисә татармы? Күбрәк менә даже исемнәрдәген шуга ике дингәдә ятышлы исемнәр бездә күп инде аны катнаш гаиләләр. Теге ике дингәдәге нирәк ярый торганнарга исемнәр кушарга тырышалар инде. Бар нидә. Күбрәк бар мушик ягынарак нитәләр инде, шул динне татып битәләр. Менә нидә шумылдыралар, менә нитәләрдәген хатыннары Müslüman müsaadan indi, malların, kızların şumuldur. Kaybeleri vakit niteyinde şunda eyler sonra uylaşır, üzeri uylagaş niteler deyip andiler de var indi. Катнаш никахларга килгәндә алар күп хәзерге вакытта. Минем танышларым арасында да күп инде алар. Мин шундый фикердә алдан ук сөйләшергә кирәк бу моментларны. Нинди исем кушарга, никахмы, кабын куйдырумы, чиркәүгә барып, шуңа күрә дә шуның аркасында гаиләләр дә күп. Шуңа күрә алдан ук бу моментларны сөйләшергә кирәк бер-берең белән. Мәсәлән, шундай гаиләләр бар. Мәсәлән, кая барырга, чиркәүгәме, мәчеткәме? Алар на выбор калдыралар. Балаларына үзләре үсеп җиткәч, үзләре сайларлар. Андый гаиләләр дә бар. Һәм шул ук күбрәк исемнәрне сайлаганда инде Руслан, Марат, димәк, шундыйрак исемнәрне Дингәдә ятышларак исемнәр. Денис, ике якка бара бугай. Менә шул ике якны да күрер өчен, тигез күрер өчен шундыйрак исемнәр сайлалар бездә. Барбыр теге ни булса да берсе çirkevler birisi mescide yürüyen mümkün şulup katnaştığı haklar. Tege bir uydan birisine birisi nitmelerler var. Bir tege bizim bölgenin arasında avulda da bir köp niteler bir eybet duralar. Lakin iki yakını da tigiz kuruga, iki bayramlarda da iki bayramlarda gerek. Әйе, рәхмәт. Димәк, катнаш никахлар булганда, балалар күбесенчә үзен керәшен дип йөртәләр. Шулаймы? Менә, мәсәлән, кемдер синнән сорый, синең националистың нинди диеп. Мин керәшен диямме, яисә татармы? Бу кешенең үзеннән торадыр инде. Ничек, мәсәлән, гаиләдә. Әйе, именчә шул тәрбияләп җибәрүдән, кичкенә тәрбиядән Битәйне өйдәге кайсы якка күбрәк тартым, шул якка кирип китәләр инде. Мәсәлән, ул Керәшен авылында туып үскән икән. Миңа калса ул үзен Керәшен. Керәшен җиптәйне, Керәшен авылында Чиркәүле авылда бит инде үзен нитеп җитә алмый. Чөнки бәйрәмнәр барысы да шул Керәшеннәрнеке дип әйтәм инде. Ләкин кайсы булса да ул кеше булып калсын, бу проблема түгел дип әйтәм тормышта. Безнең Керәшен кызлары татар авылына китсә, алар мине Müslüman bulacağın babaları, şu tertip barayın öteki. Oysa o babalarısın şundayrak tertip diye etsendir sürekli. Күп матурлык процедураларына бартыр буенча өйрәндегез. Менә сезгә процедура ошамаса, сез аны рекламировать итәсезме яки үзегезнең акчагызны калдырып китәсезме? Ошамаса име? Әйе. Да. Шама югадызы. Беренчедән мин аның битен карыйм, страницасын, аккаунтын. Әгәр дә подписчиклары әзрәк икән,
лайклары, охватлар, анда видеоларның каралышы әзрәк икән, значит, бу әле яңа гына эшләп килүче аккаунт. Һәм шуңа күрә дә мин алар белән бик эшләмәскә тырышам. Күбрәк отзывларны карыйм. Әгәр дә ошамаган вакытлары, менә процедура вообще ошамады дигән дип әйткән вакытым юк. Менә кайсыдыр моментлар ошамый, ләкин мин аны кертмим. Ул моментларны. Мәсәлән, ресницы наращивать иткәндә инде миңа длинасы ошамады ди. Башкасы ошый менә да ничек куелышан да. Ләкин мин аны әйтмим инде. Барылыр менә шундый очрак булса, киләчәктә сез аңа нинди реакция бирәсегез? Ну, ошамаган әйберне рекламировать итүне дөрес дип санамыйм мин. Чөнки подписчикларның ышанышы бар. Әгәр дә берничә тапкыр шундый кирәкмәгән әйбер рекламировать итәсең икән, башка вакытта ул синнән сызылачак, отписаться итәчәк һәм башкаларга әйтергә мөмкин инде. Бу дөрес әйбер рекламировать итми дип шундыйрак шундый сүз чыгарга мөмкин. Шуңа күрә дә дөрес дип тапмыйм. Демәк, барыбер үзегезнең акчагызны калдырып китәчәксез. Калдырып китәргә мәгълүм. Арган иң яраткан блогерыбыз. Мин Васька. Минем блогерларга килгәндә мин яратам. Күптән түгел генә килде әле ул шундый гади инде, башкирская домохозяйка. Ул ничектер үзенең матур, менә ничек бар шулай төшерә ул. Чәче тузган була аның анда, бөтен бардакны да төшерә ул. Видеоларның идеялары кызыганда. Ул һәрбер видеога идеяны үзем табам ди. Менә монда сөйләп утырды ул. Миңа ошый ул. Тагын карыйм, Зоя Салушина ошый миңа. Миңа ошый ул Шәһридә исемем чыкты ул һәм Татар эстрада дигән аккаунтын алып бара ул. Кызга алып бара. Путешествиялар күп, сәяхәтләрдән видеолар күп кертә. Син бармы? Демәк, аерым дип әйтеп булмый, но берсен нидә кызыграк итеп карыйм инде. Теге Рамис мисалга кем сагалы ни? Дневник утму. Дневник татарина кара. Вот, шул майны. Бирок нидә инде. Видеоларын аның бөтен васыпка тутырып бетерәләр инде. Тәҗрибә. Кстати, менә ул блогерлар үзләре уйлап табалар. Ничектер кешедән түгел, үзләренең идеялары белән төшерәләр видеоларны, шуңа күрә алар популяр дип саныйм мин. Бик тә популяр. Рамис хәзер шуның белән генә эшли булган. По-моему, шулай дип әйтте ул. Дневник татарина. Шуның белән акча эшли, шул блог белән эштән китте ул. Мин генә Instagram'dan куймыйм, күп булган тоже каналлары. Рәхмәт, әмма сез яшь блогерларга нинди киңәшләр бирер идегез һәм аларга нәрсәдән башларга тәкъдим итәр идегез? Простойрак, кызыклырак видео кирәк булган хәзер. Нәйдә? Теге тоже артык төрләндереп бетерсәң тоже аннары кызыгып тәдер инде аны. Onun için başka para gereğinde birer teması gereğinde. Ben bildiğim gibi teknik teması, paylaşımın yanında aşağı teması degen şekilde birer şu tema boyunca Noanı türlendürsen de bulatırganda indi. Benim әйтәсем килә. Instagramda bir türlü, әмне тормышта икенче төрле булган кешеләр күп. Шуңа күрә дә Instagramda да һәм тормышта да bir төрле булырга, подписчикларга ничек бар, шулай күрсәтергә дигән фикердә мин. Булсын ул бик акыллы да фикерләр булмасын, ләкин менә ничек бар шулай. Шуңа күрә язылучылар ихласлыкны ярата. Теге бер алып бардым да ярар бер айга калдырдым дигән сүз түгел. Шуңа күрә алып барырга кирәк, төшерергә кирәк. Башкаларны карарга, бәлки реклама. Реклама белән, бартер белән бер-берегездән шундай белән эшләргә була, үстерүдә. Булакны үстерүдә. Рәхмәт, шуның белән безнең сорауларыбыз бетте. Бәлки сезнең тагын берәр нәрсә әйтәсегез киләдер. Yok, big rahmat.
Baribir teге ko'p so'rab andan olishta boshlay. Rahmat. Mana meni bildigingiz jurnalistikaga ko'proq qizlar tortilar ekan. Ikkinchi yoshlarda mo'yinlar yo'q ekan jurmaylar. Endi baribir tege intervyuni bit motor qizlar bersang ko'ngilliroq, sen mandan bir shalapay berishsiz. Rahmat. Sizga zo'r kelishib o'tgan.